Hürmetli тамашачылар, тормыштагы вакыйгалар турында ныграк уйлаган сайын тормышның бик тә хикмәтле һәм аның безнең тырышлыгыбызга нык бәйле ничек акылдан үткән икәнлеген аңларбыз. Нинди генә дөрес юлны сойлап яшәсәк тә, аз гына ялгышыбыз аркасында түбәнлеккә тәгәрәүбез бик мөмкин. Яхшылыкка таба ясалган кечкенә генә бер адым, хәтта эштән генә уйлап алган изге ниятләребез дә безне зур дәрәҗәгә күтәрә ала. Караңгылык бер вакытта да мәңгелек түгел. Безгә хат язып җибәргән тамашачыбызның башыннан үткән вакыйгаларда шул турыда сөйли. Әйдәгез бергәләп карыйк әле. Камил абый, барлыгы 700 сум кирәк. Иртәгә кайтарып бирәм. Менә паспортымны да калдырам. Ни бары 700 сум акча сорыйм бит. Илфәт, ташла, кире кайт буйыңа. Абый. Кайтарам. Әнә паспортымны да калдырам бит. Кайтармасам милициягә тапшыр мине. Ал. Рәхмәт абый, рәхмәт. Валлаһи иртәгә кайтарам. Сау булыгыз. Яхшы кеше икәнен белмәсәм бирмәс идем. Элек теге пышмакта сәүдә итә иде ул. Аяк киемнәр ясый транширда эшләде ул. Ашыгыч дигәнне нәрсә иде икән? Илфәт абый, тегеләр көтәләр сине. Ярар. Хәйләкәр төлкедә инде син, ә? Әйдә, өстәл янына узыйк. Кайсы казны йылкыдың тагын? Әйдәгез, таратыгыз карталарны. Кемне эзләп килдең син? Тукыма сатучы Госман абыйны эзләп йөрүем иде. Әле генә чыгып китте ул. Бәхетеңә үпкәлә. Карталар бүген яратмадылар сине. Дәвам итмисеңме? Юк. Акчам бетте. Иртәгә дәвам итәрмен. Әти, Нәрсә? не? Әйтче ни бар? Әни шакыра. Монда килмәскә дип ничә мәртәбә әйттем мин сиңа? Әйдә сыптыр бар, өйгә бар. Төн уртасында бүтән күрмим сине монда. Илфәт, О, Хәсән. күптән очраткан юк иде сине. Көндә монда йөрисең димәк? Әйдә, серләшик бераз. Нигә карт сугасың син? Нигә дип, акча өчен әлбәттә. Бер дә уйнысым килми, ләкин ишкын алмыйм. Кытылу чарасын тапсам иде. Кай вакыт шундый ялгыз хис итәм ки үземне. Гүя ялгызлыгымны басар өчен уйним шикелле тоелам я. Дускай, синең мондый шерең юк. Нинди бәхетле син. Син дә кытыла аласың бит. Ничек? Моңа карар бирүче син үзең. Карар бирү ул ярты җиңү дигән сүз. Көчле теләк кенә белдерсин. Гайрәтләнсәң, йөрәксенсәң була. Ничек? Бер юлы ничә кеше уйныйсыз, Илфәт? Күп очракта 4 кеше. Димәк, 4тән 1 шанс була. Әйе шул. Танышлар белән уйныйсыңмы? Әйе. Казинолардан тыш бөтен җирдә кешеләр танышлары белән уйный. Мин дә танышлар белән уйныйм. Ә син шул гамәлең белән шул кешеләрнең өлешенә кермисеңме? Яисә алар синекенә? Мен уйнаганда көндәшемнең балаларының ипи-сөт акчаларын алыйм дип уйнамыйм бит. Бар акчасын алыйм дип кенә уйлыйм. Шул гына. Әйе, дөрес.
Балаларның хәләл ризыкларына күз төшергән булам мин. Ахирәттә моның хисабын бирү бик авыр, бик шитен булачак, Әлфәт. Ә миңа нишләргә соң, Хәсән? Кафега карт сугырга баргач, шулай әйтерсең. Мин Аллаһ хакына карт сукмаячакмын. Ай, җан кисәгем, кремың да беткән икән. Кил инде, кил бердән берем. Аппа! Ай, җаныем. Хәмзә улым, Зәйнәпнең имезлек шешәсен алып кил. Ай, җанашым минем, бер генәм. Җан кисәгем. Әйдә улым, тиз бул. Мәми яшыйсы килә икән кызымның. Мәми яшыйсы. Җимешем. Ай, мәмие дә беткән икән. Ярар, балам, син йоклап тор әле хәзергә. Эй, җаныем минем. Хәмзә улым, ярар, борчылып утырма. Ярар инде улым. Әти мине әрләде. Гөләрли, кыни ул. Әтиеңнең соңгы вакытларда кәефе юк. Шуңа инде ул Мин балам. нишләдем соң аңа, нишләдем, ә? Менә әтиең дә кайтты. Әйдә, бар ишекне ач, улым. Юк, ачмыйм. Хаба. Киләм. Хәмзә нәрләгәнсең икән. Бик авыр кичерә балакай. Нишлим соң? Син дә ник җибәрәсең аны? Бәбинең ризыгы бетте. Аннары өйгә аласы ризыклар да бар бит. Уф. Бер үк сүзне такылдыйсың. Өйгә кайткан саен шул сүзләрне ишетәм. Бер мәртәбә генә булса да башка нәрсәләр турында сөйләсәң. Син үзең дә бер мәртәбә булса кумар уйнамыйча өйгә кайтып керсәңче. Гел буш кул белән Менә кайтасың күрерсең, өйгә. килер бер көн мул итеп утачакмын. Ул көнне бар интегүләребез дә бетәчәк. Нәрсә телисең, шуны алачакбыз. Көндә бер үк нәрсә кабатлыйсың. Кумарның аркасында эшсез дә калдың. Муеннан бурычка баттык. Бер көнне утачакмын. Акча сугачакмын, күрерсең. Ташла бер көнне дигән сүзне. Бүген ничә сум акчаң бар, шуны әйт. Балага ризык алырга кирәк миңа. Сизенгән идем шул. Акчаны кумарда аттырдың, әйеме? Ай, Әлфәт. Алла хакына ташла шул кумарыңны. Сукбай булып йөрмә. Безне кызганмасаң, үзеңне кызган. Әлфәт. Баланың күңелен күрергә уйламыйсыңмы соң? Хәмзә. Кил утыр монда, капкала. Аркаң белән утырма шулай. Үпкәләсә үпкәлә, пичагым кыргыры. Кайда йөрисең син, ә? Күршегә кофта бәйләгән идем. Шуның акчасын алырга дип бардым. 250 суммы. Әйе, 250 сум. Син ул акчаны миңа бир. Балага ризык сатып алам мин. Ярар, әйдә мин алам. Ник карыйсың, бирсәнә. Бир дим сиңа. Балага ризык аласың, әйе. Әлбәттә ризык алам балага. Алам дим бит. Эш эшләп акча алсаңчы. Бәйрәм көнне Хәмзәнең өстенә кияргә рәтле әйбере юк. Ничә бәйрәм инде борынын салындырып йөри. Борчылма. Күп акчабыз булачак. Бик күп.
Кайда йөрисең син, Әлфәт? Кайчаннан бирле сине көтәбез? Акча таптыңмы? Ах, син хайлакар тилке дигәнсең, а? Бүген эшебезгә дә бәхет елмаймады. Сиңа елмайыр төсле. Ахирәттә моның хисабын бирү бик авыр, бик шитен булачак, Әлфәт. Ә миңа ни эшләргә соң, Хәсән? Кафега кәрт сугырга баргач, шулай әйтерсең. Мин Аллаһ хакына кәрт сукмаячакмын. Әлфәт, син нәрсә? Алсана картларыңны. Кафега кәрт сугырга баргач, шулай әйтерсең. Мин Аллаһ хакына кәрт сукмаячакмын. Нигә каттың? Уйнасана. Юк. Мин уйнамыйм. Ни эшлисең соң син? Берни дә. Ташла шаяруыңны. Кил утыр монда. Кешечә уйный гайда. Әйдәгез. Безнең кайчан өстәлне ташлап киткән бар. Иратлар уйный моны. Әйдә кил утыр уйныйк. Менә бит шулай. Мин сезгә әйттем бит шаяра дип. Менә килде. Әлфәт, уйнасана. Хәзер инде мин Аллаһ хакына кәрт сукмаячакмын. Нәрсә? Кая барасың, Әлфәт? Кара син аны нишли бит, ә? Раббым, бар хәлемне күзәтәсең, беләсең. Уятымнан тезләнеп ничек ялварырга да белмим сиңа. Бүгенгечә син тыйган кумарны оту теләге белән уйнап килдем. Ләкин килеп тордым. Син мине миннән дә яхшырак беләсең. Хәлем сиңа билгеле. Мин синең хакың өчен бүтән кумар уйнамаячакмын. Синең ярдәмеңне көтәм. Син һич шиксез хәрәмгә сузылмаган кулга хәләл юлны күрсәтерсең. Әлфәт, кайда йөрисең син, дустым? Бүтән җирдә син эзлим, хәбәр җибәрәм. Син юк. Хәбәрләрең яхшымы? Яхшы. Бу тирәдәге кибет хуҗалары эшчеләренә аяк киемнәре сатып алмакчы булалар. Син исемә төштең. Мин алар белән синең урынга барып сөйләштем. Хәзер син аяк киемнәр аласың да, сатып акча эшлисең. Нәрсә карыйсың? Син аяк киемнәре саткан кеше бит. Танышларың күптер. Әйдә тиз, кулыңнан ычкындырма бу фурсатны. Бар, йөреп чык кибетләрне. Заказлар алып кайт. Исәнмесез, Шәриф абый? Исәнме, Әлфәт, тыңлыйм сине. Ней, Хәсән әйткән иде, эшчеләрегезгә аяк киемнәре кирәк икән. Әйе, шулай. 3 пар аяк киеме кирәк. Сыйфатлы да, очсыз да булсын. Ничек шундыйны таба аласыңмы? Әлбәттә, хәзер табам, Шәриф абый. Алайса тиз генә табып кил дә, акчасын ал. Размерлары нинди булсын, абый? Берсе 42, калганнары 41 размерлы булсын. Заказларың шактый булган. Менә булары белән нәкъ 21 пар булды, абый. Әйдә, бәрәкәте белән булсын. Тиз арада көтәм. Рәхмәт. Сау булыгыз, абый. Сау бул. Ябык икән. Хош килдең, Әлфәт. Рәхмәт, Рәҗәб абый. Вәли уста Анкарага китте. Кибете ябык. Бүтән аяк киеме ясаучы бармы сумында? Әйтә алмыйм шул. Әнә тегендә барып кара әле. Сау булыгыз. Сау бул. Әссәламу алейкум. Эшләрегезгә бәрәкәт. Рәхмәт, абый. Ва галейкум ассалам. Хош киләсең, улым, тыңлыйм сине. Мин дә элек аяк киемнәре ясап сата идем, уста. Ни, абый? Бар акчам шушы. Нәрсә кирәк? Әйт. Әнә, витриндә аяк киемнәре бар бит. Менә булары. Булардан миңа 21 пар кирәк. Заказлар алдым. Бу иптәш минем белән барсын. Мин аны заказларны тапшырып, акчасын аның аркылы җибәрим. Ярар, улым.
Ләкин паспорт калдырмасаң да була. Вәгъдә иман, без авыздан чыккан сүзгә ышанабыз. Алай ярамый, абый. Кешене белеп булмый. Әйттем бит, улым. Без биргән сүзгә ышанабыз. Аяк киемнәрен ал да илтеп сат, акчасын китерерсең. Эшчене җибәрүнең кирәге юк. Мин сиңа ышанам. Менә дигән аяк киемнәр алгансың. Рәхмәт, абый. Акчасын да алалайса. Аллаһ бәрәкәт бирсен, Шәриф абый. Шушы аяк киемнәрен тегендә калдырып турсам буламы? Мин акчаларын тапшырып киләм. Әлбәттә калдыра аласың. Камил, кил монда. Син дә шул аяк киемен киеп кара әле, бик матур. Чыннан да бик матур. Чыдамлы аяк киеме. Аллаһ куәт бирсен. Исәнмесез? Исәнмесез, абый. Уста кайда? Чыгып киткән иде, хәзер кайтыр. Көтеп торырга вакыт юк. Аяк киемнәр акчасын сиңа калдырыйм. Кичкә таба тагын кирип чыгармын. Устага сәлам әйтерсең, рәхмәтләремне җиткерерсең үзенә. Ярар, абый. Сау булыгыз. Сау булыгыз, рәхмәт, абый. Хош килдең, Илфат. Рәхмәт, Шәриф абый. Монда ничә пар аяк киеме бар соң? 15 пар саттым. 6 пар калырга тиеш. Ә бит монда 7 пар. Яхшы бер пар артык биргәннәр бугай. Ярар, Илфат, аптырама. Ни эшләвең бу, Хәмзә? Теге һаман үпкә тота сиңа. Ай! Булар ни? Балага ризык. Һәм тагын кирәк нәрсәләр алдым. Нәрсә булды? Акча каян алдың? Тагын кымар уйнадыңмы? Кымар акчасын алгансың буларны? Юк, хатын. Валлаһи юк. Ышан миңа, дөресен әйтәм, аяк киеме саттым. Сен биргән 250 сум белән бик күп акча эшләдем. Бәйрәм көнне кирәк әйберләрнең һәммәсен дә алачакбыз. Әйдә, ки буларны. Сиңа алдым. Таман булды, нәк сиңа дигән. Хәмзә кайда? Аңа да бәйрәм кием алдым. Хәмзә, кил улым. Кара әле, сиңа ни алдым. Башта барып дуслашырга кирәк. Ничек, ошаттыңмы? Кымар уйнамагансыңдыр бит. Ни, кибет хуҗасы бер пар артык биргән. Үз-үземә сатып акчасын бирәмен дип уйладым. Аяк киеме нәк үзеңә үлчәп теккәндәй булган. Нигә салдың? Аяк киемен ал да урынына тапшыр, Илфәт. Ул кеше бит аяк киемнәрен сиңа ышанып биргән. Ә син нишлисең? Артык икән кайтарып бирергә тиешсең. Иртәгә иртүк тапшыр, яме? Сиңа килешкәне шул булыр. Син хаклы бугай. О, хуш киләсең, улым, нәрсә булды? Бу нәрсә бу? Абый, кичә бер пар артык биргәнсез. Шуны алып килдем. Берәр йомышың булса, миңа кагылырсың, яме? Сау булыгыз, абый. Хә, улым. Паспортың. Син акыллы кеше. Көчле кеше син.
Җиңел генә нәфесеңә бирелмәссең. Үзеңне кулга ал, улым. Өлфәт, нәрсә булды? Бик уйчан утырасың. Юк. Мен аяк кием биргән абый турында уйлыйм. Абый миңа шундый итеп карады ки, әйтерсең күңелемнән үткәннәрне сизеп алды. Кымар уйнарга теләсәм яки кафега юлыксам, ул абыйның карашлары исемә төшә. Кымарга тәүбә кылдым. Моннан соң бер кайчан да уйнамаячакмын. Абый янына тагын бардыңмы соң? Юк, Нигә? әйтә алмыйм. Куркам мин, Әсма. Бер түзәрмен, ике түзәрмен, өченчесендә барып бурычка акча алырмын, һәм тегендә монда туздырырмын дип куркам. Үземә ышанычым җитеп бетмәй. Нәрсә сөйлисең син? Синең шикелле булай нечкә уйлаучы кеше андый юлга басамыни? Минемчә иртәгә барып, хәл-әхвәл сорашып, хәер дугасын ал. Ул абыйның бик күп яхшылыклары тиде. Матди авырлыктан да, кымардан да коткарды сине. Дөрес. Хәмзә, гафу ит мине, улым. Бүтән кыерсытмам сине. Кара әле миңа, кара. Моннан соң кымарда уйнамаячакмын. Сезне бер кайчан да рәнҗетмәячәкмен, ярыймы? Әтием! Эй, җанашым, улым, эй, улым. Тыңлыйм сезне, нәрсә кирәк иде? Монда аяк киемнәре кибет иде бит. Кайчан ябылды соң ул? Кем турында, нәрсә турында сөйлисез сез? Үткән атнада мин моннан аяк киемнәре сатып алган идем. Бер абый бар иде, янында эшчесе дә. Бутыйсыздыр сез. Юк, бутамыйм. Мин берничә мәртәбә килдем бит монда. Биш бармагымдай беләм, аяк киемнәре кибет иде монда. Энекәш, 10 ел инде мин монда кием салым сатам. Һәм бу тирәдә бернинди аяк киеме кибете юк. Ничек алай булырга мөмкин? Син акыллы кеше. Көчле кеше син. Җиңел генә нәфесеңә бирелмәссең. Үзеңне кулга ал, улым. Ни булды? Юк. Берни дә юк. Мин аңладым. Үземне кулга алдым мин хәзер. Тормыш ничек кенә авыр булмасын, кеше өметен югалтмаска тиеш. Кеше тормышта нинди генә тирәнлеккә төшсә дә, ул аннан котылу юлларын эзли, күңелен төшерми. Ул авырлыкларны җиңеп өскә таба үрмәли. Караңгылык мәңгелек түгел. Көн һәм төн берсе артыннан берсе килә. Тормышта да нәкъ шулай. Бүген ул кара, иртәгә ак. Төшенкелеккә бирелмичә, үзеңнең туры юлыңны табырга тырыш.